Быйыл Перим шәһәрендә туган якны өйрәнү эшчәнлеге башлануга 15 ел тулды. Бу вакыт эчендә Перим татарларының төбәкне үстерүгә керткән өлешләре, сугыш чорын кичергән буын турында 20дән артык китап бастырылган. Шушы көннәрдә Перим шәһәренең татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Данир Закировның Перим татарлары ватан өчен көрәштә дигән китабын тәкъдим итү кичәсе булды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Чарада катнашучыларны, китапны тәкъдим итү кичәсенә чакырылган кунакларны Милли шура рәисе Васил Шейхразиев исеменнән Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров сәламләде. Шулай ук якын араларда Перим өлкәсендә экспедицияләр, төбәк тарихын өйрәнү конференцияләре оештырылачагын җиткерде. Чараны алып баручы Альберт Бурханов Бөтендөнья татар конгрессының төбәкләрне өйрәнү өлкәсендәге эшчәнлеккә кыскача күзәтү ясады. Төбәкчеләр һәм төрле юнәлеш буенча китаплар чыгара. Көнне 2-3 китап чыга татар дөньясында, Татарстанга түгел. Мәсәлән, әйтеп китерәк, кайсы районнар 90-нан артык китап чыккан, кайсында әзрәк тә. Менә бу китап Перимдә, мин беренчедән бу китапны Фюрер районында барып кайттым, Перимдә презентация матур итеп губернатор белән бергә үткәрелде. Һәр монда инде Казанда үткәргәнбез. Хәзер соңгы вакытта Бөтендөнья татар конгрессында безнең оешма аркылы төбәкчеләр һәр вакыт Oyuna 2 тапкыр булса да, 1 тапкыр булса да бер презентация үткәреп торабыз. Китап менә бу. Яңа китапны танытуга багышлаган чарада шулай ук Бөек Ватан сугышы ветераны Александр Малов, Хәрби дан клубы ассоциациясе рәисе Михаил Черепанов һәм тарихи юнәлештә эзләнүләр алып баручы галимнәр катнашты. Әгәр дә без менә шушы китапны бәяләргә телибез икән, әйтергә тиешбез. Бу татар тарихы бу. Çünkü mındaki kişilerin kubisi hatırı yok. Lakin hatır, halık hatırı mına. Halık hatırı, şuşu hatırını bizge hiç şeksiz saklav elbette gerek. Индус Таһиров билгеләп үткәнчә, китап авторы тарихчы түгел, техник фәннәр докторы. Шулай булса да, әлеге китап бәһаләп бетергесез әһәмияткә ия. Алдан язган берничә китап бар инде. Бу турыда татарлар тарихы буенча да минем материаллар күп исәсмен. Аннарсын мин анда яздым. Перим өлкәсендәге булган татарларның гөрүлүкләре Перим өлкәсенең Улмаутов өлкәсе булган инде. Аның керткән өлеше. Китапта халкыбызның 120дән артык лаеклы кыз уллары, шул исәптән Молотов, ягъни Перим өлкәсенең 75 батыры турында мәгълүмат тупланган. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.